Müthiş, kıymetli milletleşler, beynetekilen aziz konaklar. Benim kulumda Boğa rayonu, İskı Suksu oğlunda doğup isken, bugün gününde Meska ülkesi, Şokova şahırında yaşayışı Elfiya Şamsettinova'nın Bir Uşka Suya degen dünya kitabı. Her yazışının şahirinin uz okuçısı var. Elfiya'nın de uz okuçısı tabluğuna imanınız komin. Onun şiirlerinde tuğan yağın sağınu, enisine, kardeşlerine, irine, boğalarına bulan şiksiz mehepeti yadar. Bir uşka siya degen şiirler cintalı, her bir kişi kumuluna hoş gelir de bulim. Tövgü izim kolgan sinde, tövgü jirim, izge jirim de başlanıp bir de tuğan yağı enisine bağışlanan bulim. Eyde güzeli Elfiya Hanım'ın şiirlerine söz verim. Sağır. 15 yaştan sinden gidip vardım şiit yerlerge tuğan oğlum. Yazmışlarım sinden ayırsa da min yaş kaytan seni sağınım. Sağınam min gaziz eliyemni. Dost tuğanlarımla yoksunam. Kora tufrağında yakın senin, andı jirler başka yoksuman. Kayşangına kaytıp kırsan da min, karşala gaziz tuğan yak. Tik uranlar nektir buşağanlar, eysimde şaulı bala şak. Meşakatsiz sabay günler minim kalganın dirak yırakta. Күрінмелер қатты, әмелерді, қапқа түплерінді, тақырықта. Не көрінме шоян бала шоға, тұптым қолған біздің ұрамлар. Йылға бұларында ұна бұстык, еттейм қазір біздің ұл таулар. Біздің ұрам шымды мотор еді, йылға ұсты ем яшы шырем, қойтқан сайын үзәгім үзілі. Пошаманға түшім, онда ләм. Бәхітіңні топсан, оннан ләззет олсан, болсы да әни тіләгі. Балам бәғрім дейіп, еқысыз түннәрді оның сіңа саулық тіләуі. Яшәу дәуірінде донға сен еріштен, әгер кішілерге шатлық сен үләштен, Әгер енді жерді сенің ізің қолса, бұлар барысы да әнеңнің көкірек сетіннен. Әлінді Әлиф қарифінен башланаңға сенің есімін, динім, тілім дейіп януымына жырларыңдан көрәмін сенің. Сен бет менім ең яратқан кішім, күрші апамның төгі жеміші, игіліклер білен тулы сенің үйрәліңнің әр бір дебірші. Зұр қалаға кетіп юғалмадың, юлың туры иман юлында, хисләріңнің солдың шегіріңге, хәм китабың бүгін қолында. Балаларың туған тіліні біле, үйрәтесің динге, дұғаға, Хиш юғалмас тілім шундай тіріш Әлфиялар көбірәк болғанда. Бұл шиғыр Әлфия ханымның көршісі тонылған шағира Дина Камалетдинованыңы. Хәзір біз мінәшуші шиғыр бағышланған шағираны Әлфия Шәмсетдинованың өзін сәхнәге шақырайық. Бая біз аны көре алмадық. Әйдер Әлфия, рәхім сәхнәге. Хәйірлі кеш, хүрмәтлі тамашачылар, туғанларым, достарым, класташларым, ауылдашларым. Мен сізге өзімнің Мәскеу өлкәсінде, Шелков шәһәріндегі татарлардан қайнар сәлемдерімді кетердім Мәскеу өлкәсі татарларынан. Һәм бүгін менә шушы Қазанның нәг уртасындағы мәртәбәле залларының берсендә минем дусларым ярдәмендә конгресс, Мәтендән дия конгресс, татар конгрессы ярдәмендә шушы минем китабымны тәкъдир итү көчәсе үткәрелүе белән мин
Үземне әлбәттә бик бәхетле итеп хис итәм. Мин гомумән дә бик бәхетле кеше, мин үземне бәхетле кеше дип һәр вакытта да әйтәм. Илһам килгән шундый чагым иде. Шигыр яздым бер дә туктамый. Илһам килгән шундый чагым иде, шигыр яздым бер дә туктамый. Яратам мин андый мизгелләрне, язам төннәр буе йокламый. Мин шагыйр дә, язучы да түгел, камил түгел бәлки шигырем дә. Дөрес итеп шигыр язар өчен җитеп бетми минем белемем дә. Шагыйрларның шигырләрен укып, җан рәхәте алам күңелгә. Амтыламын дөнья кешелекнең бөтен матурлыгын күрергә. Менә шушы шигыр юлларында әйткәнчә, үземне мин шагыйр дип тә санамыйм. Ләкин дулкын бик бәхетле минутларымда да, кыенчылы минутларымда да, шулай илһамнар килгән минутларымда да мин кулыма кайдам алып шигырьләр язарга бик яратам, ул минем инде яраткан шигырем. Беренче итеп миңа менә бу китапны бер учка сыя дөнья дип аталган беренче тәүге китабымны чыгарырга Динапа Камалдинова әйткән иде. Аннан соң инде Рабил Абдурахманов бик каты ярдәм бирде. Ул минем белән 2 сәгать эчендә мин институтны укып бетереп чыккан кебек булдым. Шул кадәр ул миңа аңлатты, белмим. Мин шуннан соң бик каты язган шигырьләрем үземә дәшә башлады. Шуңа күрә инде вот дусларым да, туганнарым да сорап ачты, менә шушы китабым дөньяга килде минем. Шикташы, күрде сабанды. Әлфия Шәмсетдинова. Әлфияның дини темаларға язылған шигірләрі күңіл түріне өтіп тұра. Ол өзі де намазға басқан кіші, һәм ол бұл тема оның үшін бик яқын. Мәскәү өлкәсе, Мәскәү шәһәрендә булган төрле чараларда ул бик актив катнаша. Һәм аның менә шигырьләр китабында беренче бүлек булай дип башланып китә. Аллаһыдан куркып яшәр өчен сөю кирәк аны иң элек. Бала чактан шуны белсә кеше гомер буе күрер игелек дип яза ул китабында. Һәм менә бүгенге дини теманы дәвам итеп сәхнәгә Кәүсәрия фольклор ансамбле чакырабыз. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Захида Зайнетдинова. Хезмәтеңнән игелек күрерсең. Хәләл булсын эшең кайда да.
мәрхәмәтле булып яшә балам. Кунак кына без бу дөньяда. Oh,